Хайырлы иртә. Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстанда 1 июльдән йөкле хатын-кызларга, балалы гаиләләргә айлык яңа пособиеләр түләүгә гаризалар кабул ителә башлый. Өлкәннәр сәламәтлегенә игътибар. Республика клиник хастаханәсе белгечләренең мобиль бригадалары районнарда хезмәт күрсәтә. Бер күрешү, бер гомер. Ширмешән районының Кызыл Чишмә авылында якташлар җыены узды. Бүген Россия 1 каналында Россия Федерациясе президенты Владимир Путин белән турыдан-туры элемтә уза. Президент адресына 545 меңнән артык сорау кабул ителгән. Телеканал мәгълүматлары буенча 316,403 мөрәҗәгать кол үзәк аша кергән. Россиялеләр 11794 сорауны СМС яки ММС ярдәмендә, 51146-сын программа сайты аша һәм 45300-ын Мәскәү Путинга мобиль кушымтасы аша юллаган. Шулай ук 20381 мөрәҗәгатьне социаль шелтәрләр аша җибәргән. Татар агрохимия хезмәте үзәгендә зур тантана. Шушы көннәрдә биредә микробиологик тикшерүләр лабораториясе ачылды. Әлеге лаборатория авыл хуҗалыгы тармагын үстерүгә нинди мөмкинлекләр биргәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Ашлаган җир генә аш бирә дигән илгәрләребез. Бу җәһәттән Татар агрохимия хезмәте үзәге җирне ашлау рәтен бик яхшы белә дисәк, һич тә ялгышмабыз. Тулысынча үзләре эшләп тапкан акчага микробиологик үзәк ясалган һәм җиһазландырылган. Ачу тантанасында катнашкан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаппаров үзәк хезмәткәрләрен котлап рәхмәт хатлары тапшырды. Татар агрохимия хезмәте үзәге лабораториясе туфракка, суга, агрохимикатларга, ашлыкка һәм башка үсемлекләргә анализлар ясый. Марат Җаппаров билгеләп үткәнчә, яңа микробиологик лаборатория шартларында анализлар алу авыл хуҗалыгы тармагы өчен аеруча әһәмиятле. Бу үзәкне бөтен кеше белә, Татарстанда гына түгел, алар бүген Россиянең күп районнарында эшләр. Чынлап та бу җирнең анализын бүген дөресте белмичә, күп удобрениенда кертергә белмичә, бүген алай эшләү бүген кенә дөрес түгел. Һәр җирнең, һәр хуҗалыкның үзенең документы булырга тиеш, кайда күп удобрение, нинди җиргә кирәк, күп манда безнең җирдә, җир астында җирдә яшәүнең теге хәлен дөньясын белмичә бүген эшләргә ярамый дип әйтәсе килә. Микробиологик лаборатория төзү, аны җиһазландыруның үз тәртибе бар. Ул техник яктан да, сәламәтлеккә зыян китерә торган шартларда ясалмауы да тиешле оешмалар тарафыннан контрольдә тотыла. Алар рөхсәте белән генә эшләнә дип сөйләде кунакларны яңа лаборатория белән таныштырып йөргән агрохимия хезмәте үзәге җитәкчесе Әнәс Лукманов. Чыннан да бу безнең эшебезгә тәргеш бирер дип уйлыйм. Яңа клиентлар башка лабораторияга бармыйча, бездә химик үзенчәлекләрендә һәм биологик үзенчәлекләрендә туфракларның, ашламаларның, суларның, һаваның шушы үзенчәлекләрен, свойстволарын тикшереп алырга мөмкиннәр. Бирегә куелган һәр тикшерү җиһазы үзенчәлекле. Анда үлчәүдә тикшерү өчен алынган мәддәнең зарарлыгын ачыклау җайланмасы да, әнә шушындый су ванналарда температураны 1 дәрәҗәдә тотучы термостатлар да бар. Иң төп җиһаз автоклавная, ягъни зарарсызландыру машинасы дип аңлатты лаборатория җитәкчесе Татьяна Микуленкова. Пыяла табакларга салынган мәддәләр барабан сыман тимер савыт эченә тезеп каплана. Аннары 180 дәрәҗәдә эшкәртелә. Шул рәвешчә зарарлы микроорганизмнар юк ителә. Микробиологик тикшерүләр лабораториясенең бу иң мөһим бүлмәсе. Монда 2 төрле зона бар, чиста һәм пычрак зона. Менә бу аппарат иң беренче тикшерүләрне үткәрү өчен җайланма буларак куелган. Шунысын да искәртеп үтик. Быел Россиядә авыл хуҗалыгы микробиологиясен үстерүгә 130 ел тулды. Димәк, аның киләчәк тарихын язуга Татар агрохимия хезмәте үзәгендә ачылган микробиологик тикшерү лабораториясе дә үз өлешен кертер. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.
Татарстанда 1 июльдән йөкле хатын кызларга һәм 8 яшьтән 17 яшькә кадәрге балалары булган гаиләләргә айлык яңа пособиеләр түләүгә гаризалар кабул ителә башлый. Яңа түләүләр 8 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге балалы, гаиләдә бердән-бер ата-ана булган яки суд карары белән алимент билгеләнгән, әмма ул түләнмәгән очракта бирелә. Бу хакта хөкүмәт йортында узган брифингта Россия пенсия фондының Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Эдуард Вафин белдерде. Пособиеләр йөклелекне иртә срокларында медицина оешмасында теркәлгән хатын-кызлар өчен дә каралган. Ике түләүнең дә күләме һәр төбәктәге яшәү минимумына карап билгеләнә. Татарстанда яшәү минимумы 9955 сум. Гаризаларны кабул итү 1 июльдән башлана, түләүләр августта гына бирелә. 1 июльдән пенсия, ана капиталы һәм башка төр айлык социаль түләүләр МИР картасына гына күчерелә башлый. Әлеге яңалык пенсияны саклык кенәгәләренә яки хат ташучылар аша алучыларга кагылмый. Банк картасыннан файдалана алмаган кешеләргә акчалата яки гади банк исәп-хисап счеты аша да алырга мөмкин булачак. Матур булса да торган җир, сагындыра туган җир. Ширмешән районының 12 йортлы Кызыл Чишмә авылында туып үскән якташлар да туган җирне онытмый. Ел саен җәен авылларына кайта, Чишмә буенда Коръән ашы уздыра. Быелгы бәйрәмнең иң күркәм мизгелләре Фәнис Мөхәммәтов репортажында. Моннан 95 ел элек 30 Имән авылыннан берничә гаилә Селче елгасы буйлап урман буендагы чишмәләр башланган урынга күченеп йортлар сала. Табигатьнең искиткеч матур урыны бу. Әкияттәге сыман кызыл ташлар арасыннан шылтырап йөгерек чишмәләр ага. Тирә-юньне чәчәкле, җиләкле, хозур урман чолгап алган. Минхаҗевлар гаиләсе кайткан барлык авылдашларын самавырлар куеп, шифалы үләннәрдән җиләкле чәй эчертте, үзләре пешергән тәмтемнән авыз иттерде. Төрле җирләрдә йөргәндә, төрле җирләрдә яшь чакта күп җирләрдә йөргә туры килде. Салкын якларда да бик авылыбызны бик сагынайым, бик нык сагындык. Мен лайыклы ялга чыккач, Аллаһ Тәгаләдән бакыт җитеп, шундый авылга кайтып торырга безгә мөмкинчелек булды. Мәйданга авылның яшәешен көн күрешен чагылдырган әйберләрне тизеп куйганнар. Барысы да күз карасыдай кадерле. Ат арбасы тәгәрмәченнән алып, керосин лампасына кадәр бар. Безнең авылыбызда сакланып калган иске материаллардан музей сыман бүлек урнаштырдык. Бик матур килеп чыкты, субханалла. Бөтен авылдашларыбыз карап, сыкланып, китсеннәр дип тырышып эшләдек. Күрешеп кочаклашу, эшкерсез аралашу шатлыгыннан мәйдан балкып гөрләп торды. Бу Кызыл Чишмә авылында җырлы, моңлы, эшкә сөючән халык яши. Һәрбер субботниклар булсынмы, бүтән төрле мероприятиялар булсын, без алар белән һәр вакытта да бергә эшләдек. Авылларда мәктәпләрне, фельдшерский, акушерский пунктларны ничек булса саклап калу, ул безнең президентыбызның да бурычы, ул безнең җитәкчеләребезнең дә бурычы, һәм без шулай итәргә тырышабыз да. Әйтәләр, менә нәрсә кирәгендә ул кичкенә авылларда шундый әйберләр. Буш тора бит инде ул, юк, буш тормый. Кичкенәме ул, зурмы ул, анда бөтен җирдә кеше яши, алар һәрберсе менә шундый хөрмәткә һәм ниндидер әйберләргә лаеклы. Кайчандыр гөрләп торган 75 йортлы авылда хәзер санаулы гына кешеләр яши. Безгә сугыш баралары булды улым, ачлык каты эләкте. Безгә бит акча бирмәделәр. Без аны кичерткән белән үстек. Киләчәгедә яхшы булсын улым. Ачлык ачылары килмәсен, дөньялар тыныч булсын, кырларда мул булсын дигән. Иң матур газиз туган авылыбыз. Без монда тудык, монда үстек. Шу Кызыл Чишмәдә вакытында 70, 72, 75 хуҗалык иде без үскәндә. Туган авылга җыелып инде. Безгә кайталар да бөтен без монда киләбез, әтиләр, әниләрнең каберлекләрен карап, чистартып, буяп торабыз. Безнең өчен Кызыл Чишмә иң изге, иң матур җир. Безнең авылда теге ят кешеләр юк, бөтенебез бер туган кебек инде. Сагынып кайтабыз. Үзем яшәү буенча Аксубаякларыннан, Яңайбырайдан. Бу авылның табигаты күңелгә дәрт бирә.
Şul avullarda yaşap, şu avulda gelip yaşap, hikayeler yazırga, şiirler yazırga, Xıday tegal yazganlar indi. Kızıl Şişme kiyavi Rafik Ahmatov tumuşı bilen işistayağından beyramga silgiler күргәзмәсе bilen qaytkan. Halkım silgisi, көңілім кізгісі деген бүләк ясысым келді ауыл халқына. Һәм міне 8 метрға 5 метр ярым міне шундай каркаслар ясап, аларға 300 сілге ілдік. Ол 300 сілгені мен Чистай халқынан жидім. Кызыл Шишме ауылына қайттым, алып қайттым. Кызыл Шишме ауылында танышсын, көрсін. Біздің татар халқының шундай уңған халқы bulun bilgirtsin için. Hayya gala salak, hayya gala falak. Kızıl Şişme halkı bir yudurlukka birleşip birdem yaşay, bir iş uzatsalar derrev kilip üme yasılar. Bir neçe yıl ilk Qozanda yaşayıcı işmekar İlgiz Muhammadov meşit salı için bura qaytartkan, meşitni üme yasap salganlar. Birgeleşip üyle namazın okudular. Kızıl Şişme şişmeleriyle neftçiler, avuldaşları yardımı bilen onlarını ziklendirgenler. Ең зор чишмәләр инде безнең ике, кичәнә чишмәләр дә күп. Буса Закир бабай чишмәсе дип исем бирелде. Бу башта Закир бабайлар тора, аның балалары карап тора. Самаварны Генетов әнәс ясап кайтарды. Калган эшләрне күмәк эме белән ясалды. Kızıl Şişme менә шуннан башлана. Ни өчен аңа Kızıl Şişme дигән исем биргәннәр? Чөнки ул кызыл ташлар арасыннан ургып чыга. Аның суы шуның içендә бик тәмле ди авыл халкы. Кызыл Шишмәдә авыл көнен чират буенча ел сайын бер гаилә уздыра. Быелгысын Сейфуллин Нәбиулла аганың 5 баласы Әгъдәс, Розалия, Хафиз, Илхат, Әлфия үз кешеләре белән оештырган. Барысы да Түбән Камада яши. Розалия Сейфуллина Гызатуллина мәгәллимә, филология фәннәре кандидаты. Туган авылына багышлап китап язган. Очрашуда аны да тәкъдим иттеләр. Бу минем әтием Генетул Нәбиулла улы Генетулланың эшен дәвам итеп булды. Чөнки ул вакыты булган сайын дәфтәр битләренә үзенең истәлекләрен язып бара иде. Икенчедән үзем безнең авыл халкы турында шундый матур китап бастырып, аларны тарихта калдырасым килде. Шәхсән бу китапта авыл халкы турында, аның үткәне турында, аның нигезләре турында, безнең иң яратып яшәгән интернат тормышыбыз турында. Аннан соң инде бик шагын урыны бар, безнең улы кешеләрнең яшь буыннарга әйткән теләкләре ятсын. Бик күп халык җыела, 200-250 халык та җыела. Менә шушы стел артындагына безнең инде шул почти шулай 250 халык ашатыла чиртләр. Дәгалар кыла халык терлекләрдән кайталар, Сибирдән дә кайталар, Батмосковиядан, Магнитогорск ягыннан, Самар өлкәсеннән бик күп халык кайта. Без бик күп эшләр эшлибез. Зиратыбызны чистартабыз, эмәләр җыеп, кыймаларны тотабыз. Әле зиратыбызны зурайттык без. Менә бу безнең җыелу безгә иман нуры өсти. Bizning bunda ziyoratimiz iradim tura. Bizning әтиләр, әниләр шундан безгә, без аларга да кылабыз, алар безгә карап утырып үзләренең дәгаларын кылалардыр инде. Безгә менә шундый ингибаты инде безнең балалар безнең өчен исләрне төшерәләр. Бөтенесе дә монда безнең алдан чыккан безнең әти-әниләргә түгел, монда менә бөтен халыкның да туганнары шунда яталар. Ана без шуның içində инде алар да шатланалар, без дә шул. Авыл көне Кызыл Шишмә буендагы яланда 300 кешелек зур Коръән ашы белән тәмамланды. Бакыйлыкка күчкән авылдашлары рухына дуа кылдылар. Кызыл Шишмәдәге якты күркәм очрашулар киләчәктә дә насыйп булсын. Фанис Мөхәммәтов, Ире Хамидуллин, Илсур Вәлиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы. Казанның сәүдә үзәкләрендә ковидтан вакцина ясатучылар рекордлы санга җиткән. Прививка ясау кампаниясе башланганнан бирле пунктларда зур чиратлар барлыкка килде. 3 көнендә 3 зур сәүдә үзәгендә 507 кеше прививка ясаткан. Әлеге процедураны узу бик җайлы. Моның өчен үзегезнең янда паспорт һәм СНИЛС булуы да җитә. Республикада бер тәүлек эчендә 9139 кеше прививка ясаткан, ә барлыгы 520 240 кеше вакцинация узган.
Кеше торак пунктларда яшәүче өлкән яшьтәге кешеләрне дәвалау мөмкинлеге бар. Татарстанда мобиль поликлиникалар эшен дәвам итә. Республика клиник хастаханәсенең квалификацияле белгечләре бригадасы атна сайын төрле районнарга йөри. Максат хастаханәгә бара алмаучы пациентларга дәвалау курсын билгеләү. Тулырак алдагы язмада. Зәйнәп Җәләлова медицина карточкасы белән кардиолог, анары невропатолог янына бара. Күптән сәламәтлеген тикшертәсе килгән, тик шәһәргә бару мөмкинлеге булмаган. Монда килгән табибларга өлкән яшьтәге пациентлар сөенеп бетә алмый. У меня было в 2012 году обширный инфаркт. Вот мне хотелось это кардиологу и невропатологу. Я окулисту пришла. Хорошие люди, так приятно познакомиться с ними. Назначение писали, вот все указал, как пить, как закапывать. Мобиль сырхаухана белгечләренә диспансерлаштыруның беренче этабы йомгаклары буенча пациентларны җибәрәләр. Алар өстәмә тикшерүгә мохтаҗ кешеләр. Без өлкән яшьтәге кешеләргә игътибар итәбез. Диспансерлаштыру вакытында тикшеренүгә мохтаҗ пациентларны республика клиник хастаханәсе белгечләренә өстәмә карауга җибәрәбез. Авылларга даими рәвештә кардиолог, невропатолог, эндокринолог, офтальмолог һәм республика клиник хастаханәсеннән башка белгечләр йөри. Ел башыннан алып 3000-нән артык пациентны табиблар карап, аларны дәвалауны билгеләгәннәр. Проводим осмотр. Өлкәннәрне карап чыгабыз, диагностика үткәрәбез, дәвалауны билгеләбез. Кирәк булганда пациентларны хастаханәгә җибәрәбез. Соңгы тикшеренү вакытында бер кешене авыр хәлдә Казанга хастаханәгә салганнар. Основная задача мобильного комплекса – это доставка. Мобиль комплексның төп бурычы югары квалификацияле белгечләрне Татарстанның ерак районнарындагы өлкәннәргә, ярдәмгә мохтаҗ катламнарына булышуга җәлеп итү. Быел республиканың 14 районында яшәүчеләрне тикшерү күздә тотыла. Ләйлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Сергей Павлухин, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Һәр бер кешенең хәле турында мәгълүмат бердәм регистрга кертелә. Шулай ук сәламәтлегенә аеруча игътибар итәргә тиешле кешеләр дә ачыклана. Аларга кирәк булса, тикшерү һәм дәвалану үзе мөмкинлеге бирелә. Һәркем игътибарга лаек проекты Спас районында старт алды. Тикшерү барышында сәламәтлеге какшаган 420 кеше ачыкланды. 22 кешедә инфаркт, 24 кешедә инсульт чире кисәтелде. Беренче этап Татарстанның 7 районын йөреп чыгарга исәпләнгән. Дөньяда яман шиш авырулары саны арта. Ел сайын Татарстанда 15 меңнән артык яңа онкология авыруы ачыклана. Авыруны башлангыч стадияда билгеләү өчен даими тикшеренергә кирәк. Яңа технологияләр һәм заманча җиһазлар кулланып, дәвалау авыруларны тулы канлы тормышка кайтарырга ярдәм итә. Виктор Малыгинның 12 яшәгенә операция ясауга бер атна вакыт узган. Аны хастаханәдән чыгарырга әзерлиләр. Хәзер авыру турында оныта ала. Авырудан бик интеккән, тән температурасы 39 градуска кадәр күтәрелгән. Небольшая боль была. Башта авырту каты булмады, тора-бара көчәйде. Төннәрен тыныч кына йоклый, берни эшли алмый идем. Операция 4 сәгать дәвам иткән. Яңа технологияләр кулланып, табиблар үз гамәлләрен монитор аша күзәтә. Кырсакны кисмичә генә тишек ясап шишне юк иткәннәр. Ярты ел эчендә диспансерның 6 пациентына шул рәвешле ярдәм итә алганнар. Мы неделю назад сделали операцию, уже поняли. Без бер атналык операция ясадык. Хәзер авырны чыгарырга җыенабыз. Әгәр операцияне тирене кисеп ясаган булсак, ул яңа утрагына башлаган булыр иде. Ә болай эшләгәч, ул тизрәк терелә. Ә хәзер ул хатыны кайнаткан, яраткан компотын рәхәтләнеп эчә. Тызлы, ачы, ысланган ашамлыкларны гына куллану тыелган. Нужно как-то почаще обращать. Үз сәламәтлегеңә, үзеңне ничек хис итүеңә ешрак игътибар итәргә кирәк. Температураны, кан басымын мөмкин кадәр күбрәк тикшереп торырга кирәк. Бу киңәш өлкәннәргә генә түгел, диспансерлаштыруны 2 елга бер тапкыр узуны да онытмау зарур. Правой молочной железы все хорошо. В левой же мы видим рак молочной железы. Ауруны башлангыч стадияда ачыклау тулысынча дәвалау мөмкинлеген бирә. Республикада диспансерлаштыруга кадәр сөт бизе яман шеше авыру беренче стадияда нибары 15-16% очракта гына ачыкланды. Соңгы елларда ул 40%-ка җитте. Калын ишәк шишен дәвалау дәрәҗәсе дә сизелерлек артты. Шуңа күрә һәркем үз сәламәтлеген вакытында тикшертеп торырга тиеш. Ания Габадуллина, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.
Гадәттән тыш эссе көннәр дәвам итә. Урманнарда янгын чыгу куркынышы зур. Белгечләр бу көннәрдә урманнарга керүнең тыелган булуын тагын бер кат искәртә. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры әлеге көн үзәк темага багышланды. Республика урман хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Илгизәр Зарипов урманнарны саклау чаралары, янгыннарга каршы әзерлекнең торышы турында сөйләде. Радио тыңлаучыларның урманнар белән бәйле сорауларына җавап бирде. Илгизәр Наилевич, хәерле иртә. Эссе көннәрдә урманнарга керүне ничек контрольдә тотасыз? Бездән 14 июньнән алып 6 июльгә кадәр министрлар кабинеты тарафыннан кабул ителгән карар нигезендә урманнарга керү тыелды. Безнең урман инспекторлары, алар безнең 600-дән артык кеше тәүлек буе рәвештә патрульлек алып баралар. Урманнарга тоташа торган юлларны яптык шлагбаумнар белән. Шушы 3 атна эчендә генә 1000-дән артык яңа шлагбаумнар куелды. Агитацион материаллар таратылды. Мәктәпләрдә, авылларда, гражданнар сходларында шушы информация, шушы чаралар гражданнарга җиткерелде. Ял көннәрендә кешеләрнең яратып ял итә торган урманнарга терәлеп тора торган урыннарына мобиль патрульләр җитештердек. Урманнарда ут күз чыга калса, нинди әзерлектә торасыз? Безнең әзерлекләребез бик зур. Бүтән инспектор составыбызны шушы кызу көннәренә һәм шушы министрлар кабинетының карары булган чорга күчердек тәүлек буе эш режимына. 650-дән артык инспекторыбыз безнең шушы рәвештә патрульлек эшләр алып бара. Bütün техникаларны гаражлардан чыгардык юллар кырыена. Чөнки бу техника урманга якынрак булса, урман өчен янгын очраклары килеп чыкса, бу безгә оператив рәвештә чаралар принимательгә булыша торган әйбер инде. Шуңа күрә әзерлегебез бар. Бу янгыннан саклау эшенә безнең 750-дән артык кешебез бар. 362 единица техникабыз бар. Бөтенселәгән әйбәт кенә рәвештә эшләп торалар. Урманнарны саклау кагыйдәләрен бузучыларга нинди җәза каралган? Административ кодексы буенча урманнарда шушы кагыйдәләрне, янгын кагыйдәләрен бузу өчен гражданнарга 3000 сум штраф каралган. Юридик затларга 200 меңгә кадәр штраф. Инде бу тәртип бузучылар аркасында янгын чыкса, монда инде Россия Федерациясының Җинаять кодексының 261 статьясы буенча каралган чаралар һәм компенсация шушы китерелгән зыянлыкны югыту буенча. Шулай да кешеләр урманнарга бармыйча тормый, аларга нинди киңәшләр бирер идегез? Шүпләмәскә, үзләре белән алып килгән суларны, бутылкаларын калдырмаска, ушак якмаска, тәмәке тартмаска, алып килгән ашауларын урманда калдырмаска, чөнки бик зур корылык һәм җиргә атып калдырган бер бутылкадагын лупа эффекты биреп, янгын китереп чыгара мөмкин. Шуңа күрә гражданнардан возможность буенча урманнарга кермәскә, инде кергәннәр икән шушы кагыйдәләрне бик нык карарга. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка сатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.